Мин Юнусова Раниянең әтисе, ул җиденче Б классында укый, Сарман районыннан. Сезнең өчен бу бәйрәмнең әһәмияте бармы? Бу бит инде безнең Ватанны саклаучылар көне уңаеннан оештырыла. Шуңа мин үземнең кызымны поддерживать итәргә килдем. Әһәмиятле бәйрәм инде безнең илебезнең горурлык. Егет кеше нинди эшләр башкарырга тиеш соң? Егет кеше менә элек бит инде хатын-кыз һәм ир-ат эше дип аерылып әйтелә, хәзер инде ир-ат та, хатын-кыз да безнең көндә бер үк төрле хезмәтне башкара дип уйлыйм. Бөтен эшкә дә әзер булырга тиеш. Ә кул эшләре нәрсә бирергә тиеш? Мин үзем авыл өендә яшим, авылда торам. Авылда торган ир-атка бөтен хуҗалык эшләре таныш булырга тиеш дип уйлыйм. Электр хезмәт буенча электр юнәлешендә эшлим мин үзем. Төп юнәлеш. Ну, ул такта эше, сварка эше, бөтен, бөтен, бөтен төрле техника эше ир-ат белергә тиеш дип уйлыйм. Рәхмәт зур иттереп, сау-сәламәт булыгыз, бәйрәм белән! Үзегезнең дә шулай ук бәхетле булыгыз. Сез улыгыздан 23 нче февральгә нәрсәләр көтәсез? Минем улым, Улыгыздан, кызыгыздан. Ә, кызымнанмы? Минем кызым 23 февральдә миңа бишле билгеләр алып кайтып, Аллаһы боерса, быел унберенче классына нык матур итеп бетсә, шуннан да зур бүләк юк. Привет. Бу бәйрәмнең нинди әһәмияте бар дип уйлыйсыз? Бу бәйрәмнең әһәмияте безнең Совет армиясе Һәрчак истә дигән сүз әйбәт. Без служить иттек Совет армиясендә, хәзерге Россия армиясендә түгел, Совет армиясендә. Без служить иткәндә 15 илдән безнең хезмәттәшләр бар иде. Казахлар да, латышлар да, хәзерге сымак сугышып ятмадык. Бергәләп, бергәләп җырладык, бергәләп хәрби бурычларны үтәдек. Ике ел буе туганнар сымак хезмәт иттек. Ә кызыклы хәл дигәннән, Генерал килер алдыннан үләнне яшелгә буядык. Бу әйе, җәй көне үләнне, саргая башлаган үләнне яшелгә буядык. Ни өчен? Матур булсын өчен генерал килү белән. Тәртип булсын өчен чәчтә. Менә шундый күңелле хәлләр була анда. Ул анекдот кына түгел, чынлап та була торган әйберләр. Сезне бәйрәм белән котлыйбыз, күңелле вакыт үткәрегез. Рәхмәт, кызлар, рәхмәт. Менә сезнең елмаюлы йөзегезне күрүдән дә шуннан да зур бәхет юк. Исәнмесез. Исәнмесез. Үзегез белән таныштыра аласызмы? Мин Кәзкәй авылыныкы, Хурмаева Рузалиянең әтисе. Румаев Мәхтүмҗан Мөхәммәтулла улы булам. Сез балагызга нинди балагыздан нинди бүләк көтәсез 23 февральгә? Нинди дә булса бер кечкенә бүләк тә миңа бу бүләк булып тора инде ул. Мин аны зур хөрмәт белән, теләк белән кабул итәм. Яхшы. Сезнең армиядә булганыгыз бармы? Служить иттем, Оренбургская область, Орскида служить иттем. Һава гаскәрләрендә ике ел вакытым анда үтте. Служить иткәнгә үкенмим. Менә хәзер яшьләргә сез армиядә булып нинди киңәшләр бирә аласыз? Армиядә службадан курыкмаска кирәк. Инде безнең үзебезнең Кәзкә җир, Кәзкә җирлегендә, Кәзкә авылында да мәктәп эшләтелә. Анда инде военный подготовка үтәләр, бөтен ниләрне үтәләр, үтәләр. Инде анда әзерлиләр, инде военный училищеларга әзерлиләр үзебезнең Кәзкә җирлегендә. Инде службадан да вакытта курыкмаска кирәк. Инде үзеңнең сәламәт яшәү рәвеше. Шулай. Дип әйтим инде менә. Гомумән куркмаска, сүз итеп әйтергә хәзер бер генә юл, әле ни озактыр. Ватанны саклаучылар көне сезнең өчен нинди бәйрәм? Ватанны саклаучылар көне 23 февраль минем өчен инде ул бик зур бәйрәм булмаса да, барыбер дә инде үзем сүз итеп кайткачтан, мин аны үземнең бәйрәм дип хис итәм. Барыбер дә инде үземнең ир туганнарымны котлап, аларга бүләк, бүләк биреп, инде хөрмәт итәргә тырышам. Рәхмәт бик зур сезне 23 февраль белән котлыйбыз, күңелле вакыт үткәрегез. Рәхмәт сезгә дә. Исәнмесез, кадерле тамашачылар! Мин сезгә үземнең әтием белән Зарипов Илназ Мөхәммәтнасих улы белән әңгәмә алып барам. Ир-егетнең нинди өч сыйфаты булырга тиеш? Ир-егет кыю булырга тиеш. Тагын? Шәфкатьле, тырыш. Чибәр була тиеш. Ә синдә, әтием, шундый сыйфатлар бармы? Бар дип беләм. Мин сине бәйрәмең белән котлыйм, сиңа озын гомер, бәхет, шатлыклар телим. Рәхмәт, бик зур кызым. Миннән нинди бүләк көтәсең? Синнән, кызым, яхшы укып, акыллы булып, зур уңышларга ирешүен көтәм. Синнән зур бүләк шул, акыллы бул. Рәхмәт. Исәнмесез, үзегез турында таныштыра аласызмы? Исәнмесез, мин Насыйров Рүзил Данил улы булам. Кемнең әтисе? Насыйров Алмазның әтисе булам. Ага, рәхмәт. Армиядә булганыгыз бармы? Әйе. Армиядә булган күңелле мизгелләрне әйтә аласызмы? Күңелле мизгелләр безгә проверка белән, тикшерү белән генерал килергә тиеш иде. Шуның алдыннан классны чүпрәк белән җудырдылар. Үләннәрне бияттылар, агач коймаларны резьба белән кырдырдылар, кырдырып агарттылар. Күңелле булган икән. Сез балагыздан 23 февральгә нәрсәләр көтәсез? Мин аларның безгә акыллы булуы, укуларында зур уңышларга ирешүе булса, шул инде безнең өчен. Ә менә сез ничек уйлыйсыз, армиянең әһәмияте нинди соң ул? Армиянең әһәмияте егет өчен нык инде аның. Ул үзендә егетлек сыйфатларын арттыра инде, мөстәкыйльлеккә, нык мөстәкыйльлеккә өйрәтә. Ә менә сез армиядә булып Алмазның янына баруын теләр идегезме? Укуын тәмамлагач күз күрер идек, ну, ил каршы алдындагы бурычларны үтәргә кирәк инде егет кеше өчен. Ә менә Алмазга үзенә нинди киңәшләр бирер идегез? Акыллы булсын, тырыш булсын, олыларны хөрмәт итсен. Шул инде. Рәхмәт, 23 февраль белән котлыйбыз, күңелле вакыт үткәрегез. Рәхмәт.